Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Иннал хамдалиллахи нахмадуху ва настаинуху ва настагъфирух ва ну'мину бихи ва натаваккалу алейхи ва нa'удhu биллахи мин шурури анфусина ва мин сайyiати а'малина. Ман яһдихиллаһу фала мудилла лах ва ман юдлилху фала һадия лах. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика лах ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, я я иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, үлә күрегез факат мусульман хәлендә генә ди. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, әй кешеләр ди, Раббыгыздан куркыгыз, кайсысы сезне ди бер кешедән барака китерде ди. Һәм шушы кешедән, ягъни Адәмнән хатын-кызны барака китерде ди. Һәм шушы ике кешедән дөньяга кешеләрне чәчте ди. Я әйюхәлләзина аману тақуллаха кулу каулан садида. Аллаһ Тәгалә әйтә, әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз һәм яхшы сүзне генә сөйләгез ди. Бисмиллахир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад ва алейхи сахбихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Үлем мизгеленә ышану дигән бүген тема булачак. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Әл-Анкабут сүрәсе, Куллу нәфсин заикатул маут. Сумма илейна турҗаун. Әлбәттә, үлем ачысын һәркем татыячактыр, соңрак кубарылып, миңа кайтырсыз, ди Үрмәкүч сүрәсе 57 нче аять. Мин инде шушы теманы сайладым ни өчен дигәндә, чөнки хәзер җәй, Көннәр бик матур. Инде кеше күбрәк дөнья артыннан дөнья куа. Бөтен кеше бакчада, кемдер кортта инде. И шул вакытта кеше Аллаһ Тәгаләне оныта. И шул вакытта кеше дөньяга бирелеп, ахиратны оныта. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте хәдисендә ешрак дие, искә төшерегез дие, Шушы ләззәтләрне кисүче, кисүчене. Ә ләззәтләр кисүче Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте ул үлем диде. Ягъни, әлбәттә, менә дөнья матур, дөнья яшел. Шушы матур дөньядан беркемне дә китәсе килми. Яратабыз шушы дөньяны. Әмма үлем ул хак. И без шушы үлемгә Шушы эшләргә карамастан, инде шушы дөньяга бирелүгә карамастан, аңар без әзерләнергә тиешлебез. Без аңарга тиеш, ул бу без бу дөньядан китәчәкбез барыбер. Кеше аны аңлый, әмма оныта шушы дөньяга бирелеп. Аллаһ Тәгаләне белми. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылмый. Намазлар укымый. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, мин бит сезне барака китердем, миңа гына гыйбадәт кылсыннар өчен генә, ди Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә. Җиннәрне һәм кешеләрне мин барака китердем, ди, миңа гына гыйбадәт кылсыннар өчен генә, ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга җибәрде, үзебезнең нәфес артыннан, чабыр артыннан түгел. Аллаһ Тәгаләне белер өчен, Аллаһ Тәгаләне таныр өчен, Аллаһ Тәгалә рәхмәтләр әйтер өчен, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылсыннар өчен. Беренче урында безнең булырга тиеш Аллаһ. Беренче урында булырга тиеш безнең Аллаһка табыну. Икенче урында уже дөнья. Әгәр дә безнең киресенчә булса, без Аллаһка табынмаган булабыз. Безнең лә илаһ иллаллаһ югала. Үлем түшәгендә ятканда без лә илаһ иллаллаһны әйтә алмаячакбыз. Чөнки без Аллаһка табынмадык, чөнки без Аллаһ э, без дөньяга табынган булачакбыз. Андый үлүчеләр булган китапларда китерәләр, хәзрәтләр сөйлиләр. Бер инде исерек үлем түшәгендә ятканда Эчә торган кеше инде. Аңар бер кеше әйткән инде, лә илаһа иллаллаһ дип әйт. Ул нәрсә дип әйткән? Үзеңә сал, миңа да, э, мине дә онытма. И шулай итеп үлеп киткән. Да, көлке көлке белән. Әмма бу э, куркыныч хәл. Аннары бер китапта китерелгән бер хәзрәт сөйли, шахматист, который гомер буе шахмат уйнаган, Аллаһка табынмаган. Әлбәттә, шахматы уйнау ул харам түгел. Әмма кем Аллаһка табынмый, только шахмат турыңына уйлый икән. Ул әйткән, сиңа шах, и шулай дип үлеп киткән дип. Яисә мат дип, яисә шах дип инде. Аннары тукыма сатучы базарда кем тукыманы сат, сата, әлбәттә тукыманы сату ул харам түгел. Ул хәләл. Әмма ул Аллаһка табынмаган, намазлар укымаган, уразалар тотмаган, бәлки тукыма сатып алдаган да кешеләрнедер, дөньяга бирелгән. Үлем түшәгендә булганда шундый тукыма шул хәтле бәя тора, шундый тукыма шундый бәя тора дип, шулай итеп үлеп киткән. Ла илаһа иллаллаһны әйтә алмаган. Менә бер галимга шулай үлем түшәгендә ятканда ислам диненең галиме Имам Мәлик микән или Имам Ахмад микән истә түгел. Элекке зур галимнардан берсе булганнар инде, элекке заманда яшәгәннәр инде. 1000 елдан күбрәк элек яшәгәннәр. Үлем түшәгендә ятканда аңар әйткән берсе ла илаһа иллаллаһ дип әйт. Ә ул үлемнең исереклегендә булган. То аңны аңына килгән, то аңны югалткан. Ул әйткән, юк, юк, юк дип яткан. Аннары аныңа килгәч, ана сораганнан нишләп мин бит ла илаһа иллаллаһ дип әйтәм, нишләп син юк дип әйтәсең ди. Чөнки йокла төшемдә ди, миңа шайтан килде ди. И әйтте ди, христиан булып үл. Ул да бит инде Аллаһ тарафыннан э, танылган дин. Яһуд булып ул дип, ими аңар юк, юк, юк дип әйттем ди. Аннары шулай ук тагын бер галим үлем түшәгендә ятканда аңар шайтан килгән, әйткән, все, имам шундый имам Ахмад дигән булсын, имам Мәлик дигән истә түгел инде. Все, син мине җиңдең инде дигән. Ә шушы зур галим әйткән, юк, юк, юк дип әйткән, мин әле сине җиңмәдем. И шулай итеп до конца көрәшкән инде үлгәнчә хәтле. Чөнки үлем түшәгәндә булганда шайтан килә, иблис килә. И шайтан әйтә үзенең дусларына, әйдәгез ди, тизрәк моны адаштырыгыз ди. Чөнки хәзер ул сезнең кулыннан чыкына, ди. И алар бигрәк тә шушы самый соңгы вакытта тырышалар кешене аздырырга, диннән чыгарырга. Чтоб кеше Аллаһ Тәгаләгә табынмасын, чтоб ла илаһа иллаллаһ әйтмичә үлеп китсен һәм башка дингә табынган килеш, башка затларга табынган килеш үлеп китсен дип шайтаннар тырышалар. Шуның өчен без дөнья э, дога сорыйбыз, аның догасы да бар. Аллаһ Тәгалә безне үлемне үлем алдыннан шушы фитнәсеннән сакласын диеп. Аны фитнәсе дә бар. Фитнә менә бу шайтан килеп бутарга может. Дөнья фитнәсеннән сакласын диеп, дөнья фитнәсе дә бар. Кеше дөньяга биреп намазга килми, мәчеткә килми. Кайбер кешеләр мәчеткә йөри башлый, мәчетне ташлый. Чөнки дөнья, дөнья аны бутаган. Дәвам итәбез. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Вама кана ли нафсин ан тамута илля би изниллахи китабан муаҗҗала. Берни зат та Аллаһ тәгаен иткән вакыттан башка вакытта үлмәс, мәгәр һәркем Аллаһ билгеләгән сәгатьтә үләр. Али Имран сүрәсе 145 нче аят. Анда кайбер кешеләр яшь килеш үлеп китә. Кайбер кешеләр әйтәләр, вакыты җитмичә үлде дип. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, аны вакыты җитте инде ди. Димәк, аны вакыты 20 яшь булган, 25 яшь булган, дөньяда яшәү, все, ул Аллаһ Тәгалә аны үзенә алган. Кемдер вакыты 80 яшь, кемдер 100 гә хәтле, хәтле яши, кемдер 90, кемдер 5 яшьтә үлә. Әмма шушы вакытны, әҗәлне аны Аллаһ язган. Күпме яшәячәк, яшәячәк ул, Аллаһ аты, Аллаһ Тәгалә аны күптән язып куйган инде. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: Кул лау кунтум фи буютикум лабаразал ладина кутиба алейкумул катлу иля мадаҗигихим. Әйт, гәрчә өйләрегездә булсагыз да, үлем белән тәкъдир ителгән кешеләр, әлбәттә, үтәчәк урыннарына чыгар иделәр, ди. Бу ни сәбәпле Коръән аят иңгән? Чөнки Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында сугышка игълан ителде. Мобилизация булды Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында. Кайбер кешеләр үлемнән кача, хәзер мин тегендә барсам үләм дип, үлемнән э, качам дип, сугышка чыкмаганнар. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, өйләрегездә булсагыз да ди, әҗәл булса ди, бал сез өйдән чыгачаксыз ди, и шунда үләчәксез ди. И шуның өчен һәрбер кешенең үзенә әҗәле бар. Кайбер кешеләр, мәсәлән, эз сөйләгәннәр иде, Афганга барып сугышка, бөтен сугышны үтеп, бер нәрсә булмый. Ә монда кайтып пычак белән үтерәләр аны казап. Андый хәлләр дә була. Менә әҗәле кайда була, тегендә әҗәле булмаса, монда әҗәле килеп җиткән була. Шуның өчен кемдер сугышта әҗәле килә, кемдер монда әҗәле китә. Ә кемдер әҗәлне эзләп, үзе сугышка китеп бара. Кемдер әҗәл, әҗәле эзләп, кемдер инде Казанга китә больницаларга, ята, шуннан үлеп кайта. Чөнки кайда әҗәле язылган, ул шунда гына үләчәк дип килә инде. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Кун фид дуня кәәннәкә гариб ау габиру сабилин. Бу тормышта сәфәр кылучы яки юлчы кебек бул дигән. Бу тормышта сәфәр кылучы яки юлчы кебек бул. Мәсәлән, без киттек сәфәргә дип әйтәбез. Казанга, Кировка, Мәскәүгә. Без килеп урнашабыз гостиницага. Гостиница урнашкач, без анда Мебель җыябызмы соң? Мебель сатып алабызмы соң? Мәсәлән, бер ун көнгә килдек икән, анда гостиницага. Без анда мебельне дә сатып алмыйбыз, без анда обойларны да алыштырмыйбыз, без анда диван да алмыйбыз, кровать та куймыйбыз, урындык та, урындыклар да алмыйбыз. Ни өчен? Чөнки без анда сәфәрче мусафир, без аны аңлыйбыз. Шулай ук Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, бу дөньяда ди, син мусафир кебек бул ди. Менә бер хәзрәт вагазында сөйли, без, без бу тормышта ди, поезд ашаган ди. Мәсәлән, алабыз Вятский Полянадан поездга утырабыз и китәбез Мәскәүгә. И анда төрле дәрәҗәле вагоннар бар. Кемдер купеда бара, кемдер плацкарта бара, ә кемдер общий вагонда бара. Әлбәттә, купе, купеда баручы анда рәхәттә ләззәнеп, рәхәтләнеп бара инде. Чем общий вагонда барганга караганда инде. Но барыбер соңгы без Мәскәүгә килеп җитәбез, бөтенебез. Кем общийда барды, кем купеда барды, барыбыз без Мәскәүгә барып килеп җитәбез. И шулай бер тор, бу тормышта да кемдер купеда яши, ягъни комфортта яши, кемдер мескен булып яши инде. Ә ахыр чиктә без барыбер кабергә керәчәкбез инде. Аннары Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, Әгуду биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Я әйюхәлләзина аману, ла тулхикум амвалукум ва ла ауладукум ан зикриллах. Ва май яфъал залика фа улайка хумул хасирун. Аллаһ Тәгалә әйтә, әй мөминнәр, әй иман китергән кешеләр, ди. Сезнең малларыгыз, малларыгыз һәм балаларыгыз Аллаһ зикреннән алдамасын. Намаздан туктатмасын һәм Коръән белән гамәл кылудан гафил итмәсен. Әгәр бу эшне берәү кылса, ягъни малына ва балаларына алданып, иманына, диненә кимчелек китерсә, Андый кешеләр ахиратта газапта булып хәсрәтләнүчеләрдер, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгалә безгә кисәтеп әйтә, предупреждать итә. Малларыгызга һәм балаларыгызга алданмагыз, ди. Ни өчен мәчеткә килмисең, ничә намазга басмыйсың дип сорасан, вакытым юк, эшем күп дип, ул малга алданган була. Ул малга табына, ул бәрәңгегә табына, ул Акчага табына. Аллаһ Тәгалә әйтә, малларыгызга алданмагыз ди. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, балаларыгызга да алданмагыз ди. Ул туктатмасын ди намаздан ди. Ни өчен намаз укымыйсың? Чөнки балаларым бар, туйдырасы бар, ризык артыннан барасы бар, эшкә барасы бар, вакытым юк дип әйтүче бар. Әмма кем сиңа әйткән намаз укыма дип? Да бар эшкә, эшкә бар, анда эшлә, но намазын да укы, эшен дә эшлә. Но алданма дие, Аллаһ Тәгалә әйтә, алдансан дие, теге дөньяга чыгу белән дие, хәсрәттә булачаксың дие. Кабердә газап булачак дие, һәм кыямәт көндә дә һәм тамукка керәсең ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Субхан, инде Аллаһ Тәгалә безгә инде хидәят тәүфик бирсен үзебезгә дә. Үзебезнең балаларыбызга да. Безнең инде дөнья малын алдамасын. Хәзер инде әлбәттә җәй. Җәй бигрәк тә алдый инде кешене. Мәчеттән тыя, намаздан тыя, изгелек кылудан тыя. Ни сәбәпле? Чөнки ул дөньяга бирелгән була инде. Субханак ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк, вассамигу дуа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وسلم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمر المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات آمين والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وتم وأكبر وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.